Azatlık Radyosu söyley. Татар һәм Башкорт республикаларында нәмәләр булып ята? Безнең анализлар, комментарийлар. Был юлы Башкортстан укытучысы журналының тәнкыйде турасында. Журнал быелгы 5нче санында Азатлык радиостанциясының уйдырмаларына карата дигән бер мәкалә басып чыгарган. Фақат безнең тапшыруларыбызның йөкмәткеһендә үзе булып күрһәткән. Журнал беренчедән Совет ысын барлыгын булып күрһәтүсе Азатлык радиостанциясында тапшырулар еш кына татар телендә алып барыла дип яза. Ысын барлыкта Азатлык радиостанциясының татар-башкорт программаһы көн һайын тапшырыла. Икенчедән Башкортстан укытучысы журналы бездә уның 84нче елның ноябрь айында басылып чыккан һәм Башкорт тел гыйлеменең актуаль проблемалары исемле мәкаләһенең истәлеген тупас булып күрһәткән ялган уйдырмалар яһаган булуда гаепләй. Журналның баш редакторы Гомәров һәм Башкорт дәүләт университеты доценты Зайнуллин Азатлык радиостанциясы 84нче елның 20 ноябрендә Башкортстанда культура һәм сәнгать бик акрын үсә, Башкортстан Россияла артта калган провинцияларның беренә әйләнде дигән тапшыру яһаны дип яза. Был дөрес түгел. Без башкорт тел белеме гыйльми яктан үсте, әмма китап нәшриятында, халык мәгарифендә, радио-телевизионда башкорт теленең социаль функцияһы сикләнгән дигән комментарийлар бирдек һәм дәлилләр белән нигезләнек. 84нче елның 20 ноябрендә тапшырган комментарийларыбызны янә укып бирәбез. Доцент Зайнуллинның язуынча, башкорт тел гыйлемендә көнүзәк мәсьәләләрнең берсе булып, Совет усырында башкорт әдәби теленең үсеш һәм үзгәреш канунчыктары, интернациональ лексика барлыкка килү күренешләре тикшерелгәне юк. Икенче проблеманы башкорт сөйләм теленең формаһын тикшерү мәсьәләсе тәшкил итә. Өченчедән, текст лингвистикаһы кул тимәгән проблема булып санала. Доцент Зайнуллин башкорт тел гыйлеменең ошо өс проблемаһын системалы рәвештә өйрәнә алмай ятабыз, цитат, практикала декларатив лозунгынан ары китә алмайбыз дигән һөҗүмдә яһай. Ләкин доцент Зайнуллин был хәлнең төп сәбәбе турасында бер һүз дә әйтмәй. Сәбәп билгеле. Башкорт дәүләт университеты башкорт теле кафедраһының Өфе тарих, тел һәм әдәбият институтының педагогик һәм гыйльми штаттары, гыйльми тикшеренүләр өчен бюджеттары аз. РСФСР Югары уку йортлары министрлыгы, СССР Фәннәр академияһы, башкорт тел гыйлем буенча фәнни тикшеренүләр, гыйльми кадрлар җитештерү өчен үзләренә буендырыклы Башкорт дәүләт университетына, Өфе тарих, тел әдәбият институтына киңрәк статус һәм җитәрлек финанс материал ресурслары бирмәйләр. Башкорт АССРның РСФСР һәм СССР экономикаһында потенциалы зур булһа. Бунаһы башкорт тел гыйлеменең хәл ителмәгән актуаль проблемаларын берһен, иң мөһимен тәшкил итә. Башкорт халкының, уның культураһының икенче актуаль проблемаһын башкорт теленең иҗтимагый функцияһы практикала шактый сикләнгән булуы тәшкил итә. Совет усырында Зайнуллин язмышлый, күп тармаклы фән булган башкорт тел гыйлеме башкорт язма теле барлыкка килде. Әмма халык мәгарифендә, матбугатта, радио-телевизионда башкорт теленең политик статусы шактый сикләнгән. Доцент Зайнуллин тырнагысында башкорт язма әдәби теле хәзер югары үсешкән милли телләрнең берсе. Был телдә зур матур әдәбият иҗат ителә, көндәлек матбугат басыла, мәктәпләрдә генә түгел, педтехникумнарда, югары уку йортларында укытыла. Башкорт теле театр сәхнәләрендә, радио һәм телевидение аша тапшырыла дип яза. Дөрес. Әмма Башкортстан АССРында башкортса радио тапшырулар, башкортса телевизион тапшырулары 1-2 сәгатьтән ашмай. Башкорт телендә ел һайын нәшр ителгән китапларның дөйем тиражы аз. Хатта ян башына бер китап туры килмәй.
Башкорттардың халық ханы инде 1,5 миллионга иткәндер тияргә була. Ел һайын нәшр ителгән башкортса китаптарның дөйем ханы 900 меңдән артмай. Укытулар әсә телендә алып барылган башкорт башлангыч 8 еллык һәм урта мәктәпләрнең ханы кәми. Русса гына белем алусы башкорт балаларының ханы арта бара. Был туралагы статистиканы яшереп тоталар. Калаларда, район үзәкләренең байтагында башкорт балаларын русса гына укуга күчерделәр. Кыскаһы, Башкортстанда халык мәгарифе руслаштырыла. Башка сара калмагас, яшь буынның тел яһәтеннән руслаша барын туктату өчен республикала рус мәктәпләренә йөрүче башкорт балаларына азнага 2 сәгать туган тел дәресләрен индерделәр. Был сарала гамәлдә хүззәгенә кала бирә. Укытучылар дәреслектәр йитмәй. Доцент Зайнуллин башкорт культураһын зур куркыныч тудырган был проблеманы дискуссиягә куймаган.